Кешедә бит иң соңгы өмет бетә. Өмет бетсә, все бетте, кеше үзе китә. Өмет бетсә, кеше бетә. Өметсез шайтан гына була. Өмет яшәтә. Сез Аңа Атнабаевның бу шигырен ишеткәнегез юктыр күпчелек. Мин укыгач, бүгенге программада сөйләмичә булдыра алмыйм. Әллә инде ахыр заман дигәне килеп җитте. Иң соңыннан үлә торган өмет тә үлеп китте. Кем уйлаган бу дөньяда өметсез калырбыз дип? Без бит аннан очкын алып, ялкыннар кабыздык бит. Өмет безгә канат бирде. Күңелләр төшкән чакта. Салкыннарда бирешмәдек. Туңмадык ишесәк тә. Өмет безгә куәт бирде. Дошманны калтыраттык. Мәскәүгә җиткән фашистны Берлинга алып аттык. Өстә кәчтүм булмаса да, шибритлар кимәсәк тә, чабатаны ямый-ямый без бардык киләчәккә. Шушы өметле бәндәләр өметсез калды бүген. Кара болытлар каплады күңелнең зәңгәр күген. Өметне күмеп кайтабыз. Яңгырый матәм маршы. Һәммәбезнең авыр йөктән түбән иелгән башы. Артка борылып карасам, бу күзләрем ни күрә? Безнең арттан көлә-көлә өмет тә кайтып килә.